Хайырлы ирте, Илнең төп телеканалында Татарстан яңалыклары, студияда Чулпан Әмири, безнең бүгенге чыгарылышта. Башкалабызда дәвам итүче 19-нчы Казан халыкара мусульман киносы фестивале кысаларында махсус күргәзмә ачылды. Собах һәм Теләче районнары вәкилләре Бөек Ватан сугышы чорында Мария Республикасындагы Суслангер лагерында җәфа чиккән якташларын искә алдылар. Республиканың шикәр чигендере басуларында быелгы уңыш ничек булыр? Бүген 7 сентябрьдә Казанда Россия-Кытай Раски халыкара форумы ачыла. Форумның төп мәйданчыгы Казан Экспо күргәзмә үзәге. Оештыручылар әйтүенчә, масштаблы чарага 3700 кунак теркәлгән. Күргәзмә үзәге мәйданнарында йөзләгән компания үз эшләнмәләрен тәкъдим итә, дискуссиялар, утырышлар уза. Россия һәм Кытай хезмәттәшлеге мөмкинлекләре турында да фикер алышулар була. Шулай ук катнашучыларны металл эшкәртү, рәтеп ябыштыру станок һәм автомобиль төзелеше буенча 2 зур күргәзмә. Анда Кытай автосәнәгатенең 30-дан артык моделе тәкъдим ителә. Башкалабызда 19-нчы Казан халыкара мусульман киносы фестивале дәвам итә. Бүген фестивальнең 3нче көне. Аның кысаларында Татарстан кинематографының 100 еллыгына багышланган күргәзмә ачылды. Экспозициядә фоторәсемнәр, фильмнарның афишалары, бөтен республика буенча җыелган уникаль экспонатлар тәкъдим ителде. Күргәзмә 9 сентябрьгә кадәр дәвам итә. Кинофестивальның 2нче көнендә Кремльдә бер юлы 2 зур датага Татарстан кинематографының 100 еллыгына һәм Булат Батыр картинасы төшерелүгә 95 ел тулу уңаеннан күргәзмә ачылды. Приветствовать вас в стенах присутственных мест Казанского. Мин сезне Казан Кремлендә күрүемә шатман. Хәзерге вакытта бу иң бай күргәзмәләрнең берсе. Мин чын күңелемнән фестивальдә катнашучыларга иҗади уңышлар телим. Чараны Таткино директоры Миләүшә ханым Айтуганова алып барды. Аның әйтүенчә, әлеге күргәзмәнең уникальлеге ул экспонатларның төрле илләрдән бердән-бер экземплярда җыелган булуы. Бертекләп җыйдык. Монда инде бу күргәзмәдә экспонатлар бар, төрле коллекцияләрдән. Кинематографистлар союзы коллекциясе Буадан килде. Казан мәдәният институтында да бар иде. Аннан да алдык. Бу ягы инде бу фестивальнең тарихы безнең киләсе елга Казан мөселман фестивале 20 еллык үткәрәчәк. Һәм инде кем булды менә шу 19 ел дәвамында без аларның бөтенсен шәхесләрне күрсәттек. Монда дөньяның 21 иленнән килгән кунаклар Татарстан киносы тарихы белән танышты. Фестивальның бүлешендә шундый формаль булмаган ябык чара үтте. Монда төрле илләрдән режиссерлар, актерлар һәм сәнгать эшлеклеләре җыелып, кофе эчә, бер-берсе белән аралаштылар. Быел фестивальгә беренче тапкыр Африкадан да кунаклар килгән. Отметили даже, что на самом деле это не только первый раз Сенегал присутствует, но тоже, по моему пониманию, первый раз. Быел без монда беренче тапкыр катнашабыз. Гомумән Африка вәкилләренең бу фестивальдә беренче тапкыр катнашуы әле бу. Без аналар турында документаль фильмыбыз белән килдек. Илебездәге хатын-кыз шагыйрәләренең, эшмәкәрләрнең хокукларын яклыйбыз. Без монда үз милли байлыгыбызны кино аша сезнең белән дә бүлешергә һәм сезнекен үзебезгә алып китергә дип килдек. فيلم روسي كان فيلم مشروع تخرج لطالب في معهد ليج. Мин Мисыр фильмнарында гына түгел, Бельгия, Франция, Гарәп әмирлекләрендә һәм Сауд Гарәбстанында режиссер, актер буларак эш итәм. Фестивальнең исеме мөселман киносы булса да, фильмнар ислам дине белән генә бәйле булырга тиеш дигән сүз түгел. Конкурста катнашучы жанрлар сиясәт, иҗтимагый һәм башка мәсьәләләрне яктырта. Для меня Казанский кинофестиваль. Минем өчен Казан фестивале бөтен гарәп мөселман дөньясы өчен гаять әһәмиятле чара. Ул төрле илләрдән төрле мәдәният вәкилләрен бер урынга җыя. Икенче милләтнең мәдәнияте белән якынрак танышырга мөмкинлек бирә. Без балалар өчен тагын да кызыклы булсын өчен һәм шулай ук аны масштабировать итү өчен ясыйбыз. Без бит инде беләбез, күбебез телевизор карый, балалар яраталар мультфильмнар һәм шулай ук сериалар аша без инде төп таләпләрне саклап калу өчен ясадык сериал. Катнашучылар 95 ел элек Казан Кремлендә пленкага төшерелгән Булат Батыр фильмын кызыксынып карадылар. Тавышсыз кино тере музыка белән үрелеп барды. Миләүшә Гыйльфанова, Ленар Хабибуллин, Татарстан яңалыклары.
Рәшид Вахапов фондының якын арада буласы чараларына багышланган матбугат конференциясы узды. Быел Вахапов фестиваленең 20-нче юбилей сезоны уңаеннан журналистлар белән очрашуда фонд директоры, продюсер Рифат Фаттахов чараларның үзенчәлекләре белән таныштырды. 18 сентябрьдә Вахапов фестиваленең 20-нче юбилей сезоны гала-концерт белән башланып китә. Монда яңа лауреатларны тәкъдим итү белән беррәттән Гран-при иясе дә билгеләнә. Чара Салих Сайдашев исемендәге зур дәүләт концертлар залында уза. Шулай ук 20-нче юбилей сезоны уңаеннан якын һәм ерак чит илләрдән кунаклар килүе фестиваль тамашасының Россия шәһәрләрендә, Башкортстан җирлегендә, Үзбәкстанда да үткәрелү турында әйтелде. Яңа татар җыры Шәрык базары фестивале, Ялла ансамбленең Татарстандагы гастрольләре, Рамил Курамшины искә алу кичәсе, фестиваль лауреатларының концерт тамашалары турында да аңлатмалар бирелде. Әйтергә генә җиңел, без 20-нче сезонга аяк атлый бозалда бирсә. Һәм без ул сезонны менә 18 сентябрьдә зур гала-концерт белән башлыйбыз. Ул гала-концертның төп максаты быелгы яшь башкаручылар конкурсы лауреатларын тәкъдим итү. Бу конкурста бик уңышлы үтте, һәм ул шуны күрсәтте. Безнең, Аллага шөкер, Татарда шәп яшь җырчылар бар. Ел ахырына кадәр Татарстанның барлык шәһәрләрендә дә Ватан сакчылары фонды вәкиллеге барлыкка килергә тиеш. Бу хакта Татарстан Дәүләт Советының социаль сәясәт комитеты күчмә утырышында хәбәр иттеләр. Мөһим темаларның берсе махсус хәрби операция зонасындагы сугышчыларга һәм аларның гаиләләренә ярдәм итү. Теманың дәвамы алдагы язмада. Порядка 1715 граждан сегодня получили разрешение. Бу Ватанны саклаучылар республика фондының эш нәтиҗәсе. 3 ай эчендәге эш. Тулырак бүген Дәүләт Советы депутатлары экспертлар белән бергә өйрәнде. Вопросы к депутатам обращаются по тем или иным вопросам. Депутатларга күп кенә мәсьәләләр белән мөрәҗәгать итәләр. Ватан сакчылары фондына килүчеләр дә төрле сораулар белән килә ала. Безнең депутатлар хәйрия эше белән гаиләләргә дә актив ярдәм итә. Акча түләү ветераннарга да, аларның гаиләләренә дә төп мәсьәлә. Шулай ук еш кына психология һәм медицина ярдәмен сорап мөрәҗәгать итәләр. Задача самая первая, которая сегодня стоит, это... Бүген беренче торган бурыч әлеге фондның хезмәтен киңәйтү. Чөнки кайбер очракларда бер район координаторлары берничә җирлектә эшли. Сугышчыларга һәм аларның гаиләләренә ярдәм район җитәкчеләре белән ялга кайткан хәрби хезмәткәрләрнең очрашуында төп тема булып тора. Азнакайда барлык үтенечләр контрольгә алынды. Считаю своим долгом. Гуманитар ярдәмне дә бик күп китерәләр. Машиналарга запас частьләрне дә китерәләр. Азык-төлек продуктлары да гел килеп тора. Альфред Валиев та оныгын беренче сыйныфка озата алды. Казан шәһәре думасы депутаты махсус операция зонасына апрель аенда үзе теләп киткән иде. Искәндәр Гамалдинов, Глеб Беркун, Альберт Сафиуллин, Татарстан яңалыклары. Татарстанда социаль пакеттан бош тартучылар саны кими. Бу хакта Татар информ мәгълүмат агентлыгында узган матбугат конференциясында Республика сәламәтлек саклау министры урынбасары Фәридә Яркәева хәбәр итте. Ул билгеләп үткәнчә, узган елдан башлап социаль пакеттан бош тартучылар саны 1,5%-ка кимегән. 1 октябрьгә кадәр федераль ташламага ия булучыларның 1300 сумлык компенсациядән бош тарту һәм социаль пакетта каралган дарулар, медицина эшләнмәләре ала башлау вакыты бар. Министр урынбасары искәртеп узганча, әгәр узган елларда кешеләр социаль пакет сайлаган булса, бер каяда мөрәҗәгать итәргә кирәкми. Ул автомат рәвештә озайтыла. Ә инде 2023 елга кадәр кеше акчалата компенсация алып килгән булса, бу очракта Россия пенсия фондына мөрәҗәгать итү дә җитә. Авыл хуҗалыгы темасына күчәбез. Бүгенге көндә республика аграриялары шикәр чигендере җыю белән мәшгуль. Татлы тамырның гектардан күпме чыгуы, шикәрлеге турында инде беренче бәяне куярга мөмкин. Әйтик, Буа районының Авангард агрофирмасында чигендер алуда нинди кыенлыклар бар? Аграриялар соңгы яңгырларга нинди өмет баглыйлар? Бу турыда Буадагы хәбәрчебез Рөстәм Әхмәдуллин белеште. Авангард агрофирмасының татлы тамыр кырында икенче көн инде комбайнар гөрелтәсе тынмый. Беренче булып 134 гектарлы алдан чәчелгән участокка төшкәннәр. Әле чагыштырмачы йомшаграк дип саналган басуда да комбайнчылар җирнең катылыгын азарланалар. 13нче сезон башланган тәҗрибәле механизатор Айдар Әбүбәкеров та шушы фикердә. Уборка посложнее в этом году почва. Быел шикәр чигендерен казып алу катлаулырак, җир каты, яңгыр яумау үзенекен иткән, чигендернең яшел сабаклары да кала.
6 майдан бирле яхшы яңгыр күрмәгән тамыразыклар быел авырлык белән үскәннәр. Дымаз булгач җитәрлек авырлык җыя алмаганнар. Әмма агрофирманың баш агрономы Хамид Гыймаддинов әйтүенчә, җыеп алуның срогы җиткән, сузының файдасы юк. Урожайга килгәндә жыл инде кыры булгачтан чыгындыр вис беренчедән вис җыя алмады, һәм инде ул кыры булгачтан ул булган висуда җиңел башка ел дымлы җилларга караганда җиңелрәк була. Ну алайда 350-380 менә бу кырдан инде чыгыр дип шушы дигән дымлык белән көтеп торабыз. Шигендер игүчеләр соң булса да яңгырларга да өмет баглыйлар әле. Аның әле дә файдасы бар икән. Беренчедән хәзер казбаларга файда була. Икенчедән ул хәзер инде теге үсмәсә дә, ну әле ниләрне инде соңгы ниләрне үсүендә бераз генә үсә. Ну барыбер ул бераз генә дымны весна арттырайм безнең һәм шигендер тиягәндә, ниткәндә сынмый. Әлегә татлы тамырны каратларга йып баралар. Берничә көннән аларны шикәр заводына илтеп тапшыруны башлау да планлаштырыла. Планируем, значит, завтра. Иртәгә шигендер кабул итү пунктын ачырга җыенабыз. Планлаштырган буенча 10 сентябрьдә шикәр заводын эшләтеп җибәрәчәкләр. Сүз уңаеннан белгечләр әйтүенчә, быелгы шигендерләр зур булмаса да татлы булырга тиешләр. Кыры елны алар шикәрлерәк була диләр. Рөстәм Әхмәдуллин, Илнур Кадыров, Татарстан яңалыклары. Чыгарылышыбызны авыл хуҗалыгына багышланган авыл сулышы сәхифәсе белән дәвам итәбез. Биредә авыл хезмәтчәннәре алар җитештергән продукция, гомумән республикабызны азык-төлек белән тәэмин итүчеләр турында сөйләрбез. Хәерле иртә, эфирда авыл сулышы сәхифәсе сезнең белән мин Динә Нечмәдинова. Республикада урып җыю эшенең барышы турында хөкүмәт йортында узган киңәшмәдә Татарстан Республикасы премьер-министры урынбасары, Татарстан Республикасы авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгы башлыгы Марат Чабаров сөйләде. Киңәшмәне Татарстан Республикасы рәисе Рөстәм Миңнеханов үткәрде. Республикада урып җыю эшләре азагына якынлаша. 1,4 миллион гектардан артык мәйдандагы иген җыеп алынган. Бүген рапс горчица суктырыла. 8 район бәрәңге җыю белән мәшгуль. Көнбагыш 189 мең гектар мәйданны били. Бертеклеләрне җыеп бетерергә санаулы көннәр калды. 1 гектардан уртача 26 центнер уңыш чыга. Күптән түгел Тукай һәм Кукмара районнары урып җыю эшен тәмамлады. Алдыңгылар сафында баручыларны басуда ук билгеләп үттеләр. Алар арасында хезмәт кешесен данлыйбыз, яшь комбайнчыларның 15-нче конкурсының финалистлары да бар. Әлеге бәйге авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгы, Казан дәүләт аграр университеты һәм безнең телерадиокомпания ярдәмендә үткәрелә. Быел явым-төшемнәр аз булганга күрә, күпчелек хуҗалыкларда яхшы уңышка өмет итмәгәннәр иде. Ләкин урып җыю нәтиҗәләре яхшы күрсәткечләр белән сөендерде. Урып җыю эшләре төгәлләнде инде, менә елына күрә шушы алган уңышларга без инде канагат, гектарыннан 31 центнер уңыш җыеп алдык. Әлеге хуҗалык Тукай районында беренчеләрдән булып чәчүгә керешә һәм урып җыю эшендә беренчеләрдән булып тәмамлый. Җирләрне эшкәртәбез. Инде ул ничек дип әйтим, тирән глубоко рыхлительләр дибез бит инде, шулар белән җирне положенный подошваны алып, инде менә бу көзге яңгырлар, кышкы яуган карларның дымын саклап калу өчен бүгенге көндә шундый хезмәт башкарып ятабыз. Нәтиҗәләргә килгәндә Тукай районында 92 мең тонна ашлык җыеп алынган. 20 центнер ярым уңыш чыга бүгенге көндә. Инде көзге чәчүгә килгәндә инде 10 мең ярым гектарда без көзге чәчү эшләрен алып барабыз. Бүгенгә 45% җирләребез чәчелгән. Кукурузга килгәндә инде без кукурузны бүгенге көндә силоска убирайта башладык. Почти инде 4 мең гектар, 3920 гектар убирайтасы. Урожайнысы инде бүгенге көндә канагатланырлык дип әйтәм, чөнки яңгырлар булмаса 220 центнер уңыш алып барабыз. Бу көннәрдә шактый районнар кукуруз җыю белән мәшгуль. Инде белгечләр җыелган ашлыкның сыйфатын бәяли. Нәсим Валиев басуда 30 елдан артык хезмәт куя. Уңыш нәтиҗәсе белән артык канәгать булмаса да, техниканы мактап туя алмый. Бар көнне җылына карап зурланышы түгел инде, әле шундый кырыҗа килде, яңгырлар булмады диярлек инде. Безләр менә хәзергә эшкәли башлады. Май, июнь айларында яңгыр булмады бит ул. Шулай булгач инде булганына канәгать, булганын югалтырасы җыеп алсак, шуңа риза инде.
Биредә 2500 мөгезле эретерлек бар. Шуларның 750-се сауым сыерлары. Бір сыердан уртача 28 килограмм сөт сауып алалар. Шунсында әйтеп узарга кирәк. Биредә терлекләрне цифрлы система аша тукландыралар. Барысы да яхшы дип әйтергә иртәрәк. Төп проблемаларның берсе сөткә бәя үсми. Бір баш сыерга 28 литрдан артык сөт савабыз бүгенге көндә. Һәм көн сайын Елабуга мал комбинатына 21-дә 700 мең литр сөт җибәрәбез. Инде югары сыйфатлы. Урал хуҗалыгы механизаторлары урып җыю эшен тәмамлап ята. Районда инде республикага 110 мең тонна ашлык бирде. Уртача уңыш гектардан 35 центнер тәшкил итә. Уборкалар бик әйбәт үтте елда, Аллага шөкер. Менә соңгы гектарларга барабыз инде. Үзем менә быел 24нче сезонны алып исән сау тәгәллим. Эшләнгә күрә хөрмәте булгач барсы да бар. Бездән калмый, Аллага шөкер эшлибез. Урып җыю эшендә тәҗрибәле механизаторлар янәшәсендә һәр вакыт яшьләр. Алар сүзгә оста түгел. Ленар Ганиев яшь белгечләргә техниканы яхшы белгәндә бернинди дә авырлык юклыгын төшендерә. Уборка авыр булмады инде. Әйбәт бара уборка. Биредә яшь механизаторга хезмәт кешесен данлыйбыз республика конкурсының символик вымпелын тапшырдылар. Әлеге бәйге Бердәм Россия федераль проекты кысаларында уздырыла. Рима Ратникова Кукмара районынан сайланган депутат буларак урып җыю эше белән басуга килеп таныша. Аларны борчыган проблемаларны да яхшы белә. Шуларның иң мөһиме яшьләрне авылда төпләндереп калдыру. Җирле механизаторлар арасында хезмәт кешесен данлыйбыз яшь комбайнчыларның 15-нче республика конкурсының финалистлары да бар. Инде тиздән бөтен республикадан иң яхшы 30 экипаж 2 көнгә районның берсенә чакырылачак һәм биредә алдынгылар сафында булучы районның исеме билгеле була. Бу атнага авыл хуҗалыгы тармагына бәйле яңалыклар шулар иде. Мин Динә Нечмединова сезнең белән киләсе атнага кадәр сау булашам. Эфирда Татарстан яңалыклары, чираттагы хәбәрләргә күчәбез. Батырлар исеме онытылмый. Сталинград сугышында батырларча хәлак булган сугышчы Зариф Габайдуллинның җәсәден туган яклары Актаныш районына алып кайтып җирләделәр. Районның Кашкын авылында ватан сугышчысы хөрмәтенә митинг узды. Бу хакта тулырак алдагы репортажда. Кашкын авылы үзенең батыр улы белән хушлаша. Кызыл армияче Зариф Габайдуллин мына 81 ел элек Сталинград сугышында һәлак була. Марат Ганиев җитәкчелегендәге эстабарлар төркеме аның җәсәден шушы елның язында Волгоград өлкәсенең Городищенск районында табып ала. Шәхесен янындагы Кызыл армияче кенәгәсе буенча билгелиләр. По красноармейской книжке было установлено, что это Кенәгәсендә аның туган җире дип хәзерге Ознакай районы язылган. Ә тикшеренүләр барышында билгеле булганча, сугышка Зариф Габайдуллин Ижау шәһәреннән китә. Эзли торгач батырның гаиләсе кайчандыр Актаныш районы Кашкын авылына күченүе ачыклана. Эзләүшләре белән Марат Ганиев 6 ел шөгыльләнә. Өстабарлар төркеменә тормыш иптәше Гөлнара да кушылган. Быел гына да 13 кешене тапканнар. Тик шуларның берсенең генә шәхесен ачыклый алганнар. Ул да булса Зариф Габайдуллин. Зариф абзый бик көчле кеше булган инде, көрәшче булган. Шул көрәшче аны сөйләр инде алар. Әткәй белән шул Мияссарабыз сөйләшеп утыралар иде. Аның җыдрыклары да минем башка дәри бит дип. Сөйләп бик көчле булган, сабан дип кайын Зариф абзый үлгән безнең абзый. Тарихи мәгълүматлар төрле чыганакларда төрлечә күрсәтелгән булганга, сугышчыны туган ягына алып кайтып җирләү җиңелләрдән булмый. Солдат 80 елдан соң, 80 ел артык шит җирдә ятканнан соң ниһаять үз өенә, үз туфрагына кайта. Бу инде безнең өчен зур горурлык. Хушлашу мәрәсиме узган урынында эстабарлар халык игътибарына сугыш кырларында табылган хәрби экспонатларында тәкъдим итте. Зариф Габайдуллинны Кашкын авылы зиратында җирләделәр. Эльза Ахмәтҗанова, Альбина Султанова, Марат Саррахов, Татарстан яңалыклары, Актаныш районы. Быел Бөек Ватан сугышы тәмамлануга 78 ел тулды. Ул дәһшәтле елларда Марел Республикасының Суслангер хәрби лагерында күп санлы татарстанлылар газап чиккән. Ул кешеләрнең күңелендә мәңгегә калган яра. Тарих яңарып торса да, үткәннәр онытылмый.
республика районнарынан Суслангер җиренә якташлары каберләренә барып корбан чалып, дога кылып кайталар. Чираттагы язма Саба һәм Теләче районнары делегациясе катнашында Мари Эл республикасына сәфәр турында. Мари урманнары ішіне ул елларның бик күп сире яшеренгән. Бирегә авырып, ачлыктан хәлсезләнеп үлгән 266 солдат җирләнгән. Бу саннар тагын да күбрәк булырга мөмкин. Вафат булганнарның исемнәре язылган мәрмәр такта җиңүнең 75 еллыгында дәүләт программасы буенча яңартыла. Җирлек башлыгы Сергей Кудряшов бу урыннар һәр даим безнең күзәтүдә ди. Алхамдулиллахи раббил аламин. Аулы Казан Ешкарала тимир юлы төзелә башлагач 1927 елда барлыкка килә. 4 вагонлы паровозның урман эченнән узуы да мәгълүм. Сугыш башланганчы Көмеш күл янында хәрби полигон булган. 1941 елның августында хәрби өйрәнүләр лагеры барлыкка килгәч, бик күп солдатлар шул исәптән Бөгелмәдә формалашкан 31 номерлы запас полкта бирегә китерелә. Ләкин бу җирләр аның кадәр хәрбине кабул итәргә әзер булмый. 41 и 42. Потом в 42-м продовольственный склад сюда привезли. Биредәге ачлык, вәхшилек, командирларның кешелексезлеге үлемнең төп сәбәпчесе була. Хәрби лагерь турындагы чын дөрестлек язылган хат могҗиза белән Мәскәүгә барып җиткәч, 1943 елда Советлар Союзының беренче маршалы Климент Ворошилов Суслангерга үзе килә. Хәрби бурычын намус белән башкармаган командирлар юк ителә һәм шартлар үзгәрә башлый. Benim eteğimde savaşın başlaganı savaş vaxtından beş gündən bulğamında Suslangerdə ana özü söyləgəni yox idi. Ani söyləgən bu inşağına biləm. Ani bunda əteğinin abisinin qızabazı yapay bilən alablar. Bizə kütürgəndən aşağıya. İki rayon halkı istəlik taşları bilən tanıştı. Тирән чокырга әйләнеп калган элеккеге клуб землянка урыннарында булды. Минем әти Мөхәммәд Сафа Нәбиулла улы. Әти үлгәнче ашлыктан курыктым. Сезне Алла сакласын. Ашлыкны күрә язмасын дип әйттәргә инде. Коръән ашын уздыручы Шафиковлар гаиләсе тарихында Суслангер тирән эз калдырган. Рифкат абыйның тормыш иптәше Гөлнур апаның әтисе Рауль Зарипов та була бирде. Әти 90-га җитте, шушында Суслангерда ничек итеп тилмергәннәрен сөйләде. Хәт ни эшләп тыңлап утырмадык икән дип ахвах килеп йөрим инде. Минем бабам әни ягыннан Тимиргали углы Габделгалим 41 елны сугышка алынып, шушы Суслангер лагерына хезмәткә эләгән. Инде монда солдатларның ачлык галәмәтен бүген без монда гидның сөйләвеннән бик күп нәрсәләр аңладык, ишеттек. Һәр ел бирегә туганнары Суслангер җирендә газап чиккән яңа кешеләр килә. Мари урманнарында күпме солдатның өйрәнүләр узганы әле дә төгәл билгеле түгел. Документальный хатлар, фактически кеше кулыннан язылган хатлар укылды име. Булар бик тетрәндерә торган минутлар бар бу хатларны укыганда, тыңлаганда. Алдыма куйган бурычны үтәдем. Шушы җирләрне үз күзләремдә күрдем. Аларның кичергән авырлыкларын яңадан да кем әйткәндәй күп дәлилләр белән раслап сөйләделәр дә. Иң авыр вакытта гомерләренең соңгы минутында да солдатлар туган якларын, якыннарын сагынып искә алгандыр. Без бу шомлы җирне белергә, аны буыннан буынга тапшырырга бурычлы. Ләйлә Зайнуллина, Гөлназ Вахитова, Саба телевидениесе белән берлектә Татарстан яңалыклары өчен. Хөрмәтле телевизор караучылар, бүгенге чыгарылышыбыз тәмам. Берничә минуттан соң эфирне хәерле көн Татарстан тапшыруы дәвам итә. Ул тулаем Татарстанның халык язучысы Әмирхан Еникига багышлана. Әмин Шулпан Әмири сезгә хәерле имин көннәр теләп бүгенгә сау булашам. Иртәгә иртәнге 9 тулып 15 минутта очрашырбыз. Игътибарыгыз өчен рәхмәт.